Тапшыруның алдагы котлау сәламен Олы Труев авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Ашырова Алия Сулейман кызына юллыйбыз. Бүген ул үзенең олы яшьле матур туган көнен каршылый. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны улы Рамил, килене Мәрьям, оныклары Галия һәм Алсу котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Безнең газиз кешебез 1936 елның 15 гыйнварында Труев авылында дөньяга килгән. Бала чагы, яшь-үсмер чагы сугыш елларына туры килә. Яшьлеге сугыштан соңгы авыр елларга тоташа. 1958 елны әтиебезне очратып ул кияүгә чыга. Мәхәббәттә аларның 2 кызлары һәм 3 уллары туа. Кечкенә улына 5 яшь тулганда ул тимер юлына монтер буларак эшкә чыга һәм 18 ел шушында намуслы хезмәт итә. Хезмәт ветераны исеменә лаек була. Бүгенге көндә инде әнкәебез иң бай кеше дип әйтеп булыр иде. Чөнки аның 9 оныгы һәм 12 оныкчасы бар. Күкрәгенә кысып, төннәрен йокламыйча, көндезләрен борчуларда үткәреп, әниләр балаларын үстерәләр. Алар бер көн үз уясыннан чыгып китеп, төрле якка таралыша башлыйлар. Әнкәйнең дә балалары шулай булды. Ә менә без, Аллага шөкер, ул яктан бәхетлеләр. Без бергә яшәп киләбез. Бүген менә җылы котлау сәламе бу дөньяда иң якын булган кешебезгә, әниебезгә һәм әбекәебезгә юллыйбыз. Әни дип фәрештәләрне атылардыр. Әйе, фәрештәләрне. Чөнки аларныкы сыман әниебезнең күңеле саф, куллары барыбызны кочарга җитәрлек киң һәм йомшак. Аның карашлары ләйсән яңгырдай җылы, тавышы чишмә чылтыравыдай ягымлы. Сөекле әниебез, яраткан әбекәебез, рөхсәт ит туган көнең бәйрәмендә сиңа ихластан бар кылган игелекләрең өчен рәхмәт әйтергә. Әгәр сине рәнҗетеп, вакытында авыр сүзләр әйткән булсак, гафу ит. Киләчәктә без сиңа авырлыклар китермәскә тырышырбыз. Безнең өчен, оныкларың өчен үзеңне саклап яшә әле, кадерлебез. Без сине нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Рәхмәт сиңа, әни, гомер бирдең. Төн йокламый тырышып үстердең. Йөрәк һәм күңел җылыңны кушып, яшәр өчен ныклы көч бирдең. Без бәхетле әнием син булганга, бала оныкларым диеп өзелеп торганга, рәхмәт әйтеп баш иябез сиңа. Бүген матур таңнар атканда. Көчле бит син, әни, түзем җанлы, мәрхәмәтле һәм саф күңелле. Безгә биргән яшәү көче өчен Аллаһы олыласын үзеңне. Безнең өчен күпме тырыштың син, уйладың син гомер эчендә. Онытмабыз, әни, һичбер вакыт. Рәхмәт, әни, барысы эшендә. Кадерле Алия Сулеймановна, юллаган теләкләрне чәчми-түкми сезгә җиткердек. Бәхетле булыгыз. Йөрәгеңә күпме насыйган, син елмайсаң әнкәй әйтерсең лә, яктырыклар китә бар җиһан. Нурлар чәчеп яшә бу дөньяда, көтмәгәндә килсен шатлыклар. Телим сиңа, әнкәй, якты көннәр, бәхетле һәм тыныч картлыклар. Нурлар чәчеп яшә бу дөньяда, көтмәгәндә килсен шатлыклар. Телим сиңа, әнкәй, якты көннәр, бәхетле һәм тыныч картлыклар. Мин бурычлы сиңа гомер буе, күрсәтергә хөрмәт кадерне. Син бит миңа, әнкәй, бу тормышта
Yaktı kıyaş gibi kadirli, nurlar şeşip yaşa bu dünyada. Kütmegende kilsin şatlıklar, dilim sine enke yaktı günler. Bäxitli hem tыныç kartlıklar. Bulsun kılgandı ağların, sikelteli tırmış yılında. Sina bulgan barlık hislerinde, rahmetinde şuşu jırında. Nurlar çeşip yaşa bu dünyada, kütmegende kilsin şatlıklar. Dilim sina enke yaktı günler, bäxitli hem tыныç kartlıklar. Nurlar çeşip yaşa bu dünyada, kütmegende kilsin şatlıklar. Dilim sina enke yaktı günler, bäxitli hem tыныç kartlıklar. Dilim sina enke yaktı günler, bäxitli hem tыныç kartlıklar.